Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен Иске Кулатка районы Кирюшкино авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Салимов Рөстәм Сәгъдиевич каршылый. Ындылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, җылы теләкләрен яраткан тормыш иптәше Дания Абдулловна, кызлары Эльнара һәм Гөлназ, кияве Радик, оныклары Рамир һәм Амелина җиткерәләр. Сөекле әткәебез гади авыл баласы булып, 8 еллык мәктәпне тәмамлап СПТУда белем ала. 1991 елдан 1993 елга кадәр Арзамас шәһәрендә үзенең хәрби бурычын намуслы килеш үтәп кайта. Туган авылыннан гомердә китмәскә дигән карар кабул итеп, бүген дә шушында яшәп килә. 1994 елда әнкәебез белән гаиләләрен корып, 3 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Хезмәт юлы аның Красная Заря колхозында башланып, узак еллар дәвам итә. 50 яшь ир-ат өчен дөнья җимертеп, хәлдән бар эштә килә торган чак әле. Якыныбыз безнең. Син бу тормышта үз урыныңны табып, тыйнак, акыллы, көчле ир, балаларыңа үрнәккә куярлык яраткан әти, һәм дә инде оныкларыңа сөекле бабай да була алдың. Артка әйләнеп карасаң, инде күп вакыйгалар үткәнсең. Һәр авырлыкны җиңеп, чын ирләрчә яшәп киләсең. Гаиләбезнең алтын баганасы, барыбызның олы терәге һәм ярдәмчесе булган кадерле кешебезне туган көне белән ихластан котлыйбыз. Гомере буе хезмәттә булсаң да, син гаиләң өчен üzülеп яшәдең. Тормышта үз урыныбызны тапканбыз икән, монда синең өлешең бик зур әти. Әни белән бергәләп безне хезмәткә өйрәттегез, кеше иттегез. Хәзер дә безнең өчен янып яшисез. Барысы өчен дә мең рәхмәт әти. Сабыр, искиткеч кешелекле, һәр көне безне аталарча кайгыртучанлык белән бизәүче, гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебезне хөрмәт итәбез. Сиңа бездән иң зур теләк саулык, әтән сихәтлеге ул, озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңел тынычлыгы. Сәламәт бул кадерлебез, тигезлектә, сөенеп, шатланып яшәргә язсын. Моңлы җырдай озын булсын синең гомер юлларың, котлый туган көнең белән яраткан балаларың. Рәхмәт ирем, таянычым, ышанычым булганга, мәгънә белән тормышларым янәшәңдә тулганга. Бәхетле бул, белеп яшә, яратабыз бик көчле. Аз дөньяда чын ир-атлар, санаулы синең төсле. Асыл ирләр генә үтә алган тигез сукмаклардан атладың. Батыр йөрәк, талмаз беләк белән җил-давылдан безне сакладың. Сәламәт бул, кайгы-хәсрәт күрмә, бәхетләрең булсын гомерле. Яратабыз сине, безнең өчен син бик газиз һәм бик кадерле. Котлы булсын синең юбилеең, сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була, бу дөньяда тагын ни кирәк? Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Сәламәт бул, гөл елмаеп яшә, бәхет кунсын күңел түреңә. Барыбызга канат, терәк булып, талмый атла гомер үренә. Кадерле Рөстәм Сәгъдиевич, ярату хисе белән тулы теләкләргә кушып, музыкаль бүләк тә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләре
Birov tushgan deyib o'pkalamayli yillarga ey bizning o'zagi sinati oila bizning yuragi sinati bor bizning teragi sinati yozmishi biz bo'lagi sinati ey bizning o'zagi sinati oila bizning yuragi sinati bor bizning teragi sinati yozmishi biz bo'lagi sinati Şayan babaylarning eng shoyoni aybat babaylarning aybati bo'lak bo'lsin ali bu shirimiz unuqlarning singa rahmati ey bizning o'zagi sinati oila bizning yuragi sinati bor bizning teragi sinati yozmishi biz bo'lagi sinati ey bizning o'zagi sinati oila bizning yuragi sinati bor bizning teragi sinati yozmishi biz